Яшерге вакыт. Бана теге уңнагым азаматтың тәүбәгә килеп дип, я булмаса бүген поездың уңгы вагонына тикереп калырга маташып дип аңлау керекме? Бұл элементар рәвештә уңгы. Әле бүгенге көнгә уңгы китаптың исеме. Әдәттә китаптың исеме булып чыга. Шул китапка ингән әтәрдең берәйһенең атамаһы китапка исем булып чыга. Шуңа күрә яшәргә вакыт дигәнде китаптың исеннән эзләп табырга маташы ул. Ниндәйдер хикмәткә, киная китаптың исендәме? Әллә авторның күңелендәме икән бу фрау? Яшәргә вакыт. Бұл беренчедән шул китаптың исендә бар, ысынлап та, чөнки минең моның анда повесть бар, яшәйlik дигән повесть бар бит инде. Дөресен генә әйткәндә, мин ул адрак кына асыктан асык әйтәм инде. Мин ничек теләйм шулай килеп сыкманы ул повесть адрак кына, әмма шул ук вакытта анда егет минең төп героем әйтә инде адактан. Теге кырыкай нишләп вакыт, нимәгә вакыт дип сорый бит инде. Шул вакытта ул әйтә яшәргә вакыт, яратырга вакыт. Һәм әйтеп бетмәк, чөнки безнең килешү буенча бу повесть киләһе елның башында, шуның журналында дөнья күрсәк бит инде. Һәрхәлдә повесть килеп чыктымы юкмы? Башы һәм алагы минең өчен үзенчәлекле куласа барлыкка килтереп бәйләнешкә керә бит инде. Повестьның башыннан алагы. Ул ысынлап та ул дөресен генә әйткәндә, ул мин һуңгы усырда күрәм, ул һәр вакыт без белмәйбез икән, ниндәйдер бер нөктәлә ул ысынлап та ниндәйдер бер куласа башлана ала. Менә әгәр дә тормышты ниндәйдер теге менә киләм менән сагыштырһаң, төрле бизәктәр менән нибет. Менә күреп була, ситтәнрәк караһаң, менә бында, менә бул сәскәнең тажы менә әйләнә башланы күбрәк инде. Ниндәйдер төенләнеш һәм сиселеш күп. Һәм еш кына куласа менән барып үтә. Без аны аңламайынса, теге безгә гомумән вакыт бит инде ниндәйдер менә тураһызлык күп тоела бит инде үтеп китте. Менә шуның күбрәк. Монда мөгаен хәтта бер нитеклем вакытты икенче төрлерәк күз алдына китерергә. Вакыт бармы ул гомумән? Бар, дип уйлайм мин. Бардыр дип уйлайм. Яһан һәм мәңгелек категориялар бүлдегеннән алганда вакыт юк бит инде. Вакыт юк, бөтә шартлылык. Әйтәйек, секундтарга, минуттарга, сәгатьләргә, елларга бүлек ул шартлылык. Мөгаен, бәлки шулайдыр да, ысынлап та, чөнки гомумән мин бер яңрак кына үзем өчен бер кызык нимәне астым да, шуннан һуң мин шул хәзерлем шаккатып йөрим һәм хәтта менә шул асышым минең бүтән моны тормышымда юкка сыгарган булып тоелды. Ул да булһа, менә без бит инде ысынбарлыкты танып беләбез бит инде. Монда договоренная реальность дигән бер сүз бәйләнеште мин укыным ба. Ысынлап та ысынбарлык ул шул хәзерлем кин безнең аңыбызга һәйеп бетмәгән өчен без килешәбез икән. Шундай ысынбарлык бар менә. Хәтта безнең менә һөйләшеп утырабыз бит. Мәсәлән, хүзләрдә без килешкәнбез менә ошо хүз, ошо хәреф, ошо өндә, ошо хәрефтәр менә шул мәгънәне аңлата һәм бына шуны аңлау мин уйлайм, ысынлап та мин гомер буена әле ниндәйдер бер ысынбарлыкта яшәйм дип уйлайм. Ул минең үземдән генә ысынбарлыгыма әйләнүе. Чөнки без бит инде һәрберебез үзебезнең дөньябызда ысынлап та шулай карабыз. Үзебезнең ысынбарлыкты карабыз һәм шулай булырга тиеш икән дип кабул итәбез. Һәм икенчесеннән күнәбез һәм шулай күнәбез һәм бер вакыт кабул тетрәнеп уянып китәбез дә яшәргә вакыт дип. Шулай дип. Яшәргә вакыт дип. Икенче төрлерәк яшәргә ысынлап та гомумән бұл менә ысынбарлыктың килешелгән булуы, хәтта үзең өчен ниндәйдер бер шартлы булуы, ул вакыт, әгәр дә һиңа менә был әле корган дөньяң һине канәгатьләндермәй икән, һин бөтенләй икенче төрле дөньяны корырга мөмкин дигәнде аңлата. Мөмкин дә һәм хәтта кай вакыт кирәктер дә, ана шул кулсаны ярып сып китергә, һин әйләнәң һәм ысынбарлыкты кем менәндер килешкән, хәтта кыеш кына үзең менән түгел, кем менәндер килешкән ысынбарлыкка әйләнә бит инде.
Яғни әйләнә тирә мөхит һиңа барлыкты тәкъдим итә һәм һин ашу барлыкты улар белән килешеп үзеңә канун итеп алаһың да, акылың белән хисең бер төрле талаша, һин улар белән бер төрле талашаһың һәм исәптә ертып сығып китергә кирәктер. Һәрхәлдә мин күнегелгән барлыкты, килешкән барлыкты ертып сыккан бер кешене беләм. Ул да бүген минең каршымда һәм яшәргә вакыттың миндәдер булу ихтимал микән, юк микән? Сигә менә бүген иртәгә 20 яшьтә, 30 яшьтә. Мин әле байтак кына яшәгән буларак, ниндәйдер эшләрдә эшләп өлгерергә кирәк булган вакыт сынап та бар. Мәсәлән, хатын-кыз өчен ул иң мөһиме ул ниндәйдер аралыкта бала табып, ул бала табып бит инде, беренчедән. Шуның икенчедән ират өчен дә, мәсәлән, менә юкка гына әйтмәйләр. Шул бала табу процессында катнашу. Бала табу процессында катнашу һәм икенчедән тагыла бер нимә, агас ултырту, өй халу һәм бала табып үстерү тидер бит инде. Гаиләңдә ана шул бала тапкан хатыныңды һәм шул балаларды тәэмин итү. Тәэмин итү, шуларды тәэмин итү һәм шул вакытта аларды аякка бастырһаң, менә мин бер кызык кына еврейларда каббалар бар бит инде алардан бит. Уларда менә һәм ниндәйдер хәтта бер кызык статистика укыйм. Мин ул каббаланы ныклап тәрән итеп өйрәнә башлаган 5 кешенең 4-е акылдан шаша дигән инде бит. Һәм менә шуның өчен шул каббаланы менә шул эште эшләп үзенең ямгыять һәм байлык алдындагы бурысын үтәмәгән кешегә ул тәкъдим ителми моны өйрәнү. Әгәр дә инде мәсәлән менә шул эшләреңдә эшләйһең икән, һин ниндәйдер кимәлдә азат булаһың, бурысыңды үтәнең һәм үзең ничек теләгән хәтта һин акылдан шашырга ла мөмкин дигән фикер бит. Яшәргә вакыт дип ана шул фарыз булган гамәлләрде үтәгәндән инде күңелеңдә асып яшәргә вакыт дигән. Беренчедән ул күңелеңдә асу гына түгелдер дип уйлыйм мин. Бу үзеңдә реальләштереп Менә, мәсәлән, һиңа ниндәйдер орлык сәселгән икән, һәм әгәр дә беренчедән мин уйлыйм инде безгә бик күп талант халынган, әмма без менә ниндәйдер кимәлдә сынап та менә минең өчен теге яшьлегемә кайтһам, мине дип күп кенә үкенеч йөри бит, мин үзем уйлыйм, яшьлек ул искиткеч катмарлы һәм авыр усыр, яуаплы усыр. Чөнки ниндәйдер менә онда бүтән хәл ителгән әйберләр дә улар язмышка нык ягымды хайтырган әйберләр. Мәсәлән, әгәр дә һин яңлыш юл хайлаһаң һәм менә шул куласа буенча яңлыш куласа менән китәң һәм шул куласа буенча барып һин шуны йырып сыгырга кирәклеге башыңа барып китмәй икән, димәк һин үзеңә халынган ниндәйдер талантты, бәлки иң мөһим талантты асалмайынса китеп бараһың. Димәк, менә шул һәм бына яшьлегендә эшләгән 1 сантиметр яңлышлык ул бара килә километрларга һуҙылган мөмкин бит инде. Һәм шул ук вакытта мәсәлән менә гаилә курабыз икән, ул яшь вакытта бит инде мөхәббәт дип уйлап йөрибез бит инде. Менә ана шул бөтәһелә ул үзеңдең язмышыңа гына түгел, башка кешенең язмышын ала. Һәм хәтта мин уйлыйм, иң мөһиме менә кыз менән егет өйләнешәләр, гаилә коралар һәм миңа хәтта улар түгел, улардан туган балалар һәр вакыт ял була. Чөнки улар әле үзләрен таба ала, әмма бала бит атаһы менән әсәһен яңнан хайлай алмай беренчедән, икенчедән бала сакта халынган комплекстар, алар күп калган комплекстар менә гомер буена улар кешенең язмышына шул кадәр нык йогынты яһый һәм хәтта мин уйлыйм, кешенең бәхеткә менә бәхетле була алмау ул бәләкәй саттан калына. Хәтта бәлки тулмас бурын калына һәм менә шуны аңлау шулай ук мине нык тетрәтте. Тулыгынса халына дип ниндәйдер хөкем чыгарып куймый инде шулай. Менә мин яңрак кына бер психологик экспериментта катнаштым һәм онда бер кызыкай инде яшь кенә искиткеч салу кызыкай художник булып эшләй бит инде. Һәм ул
ниндейдир бер моментта ул шул кадәрле мына Камил кеүгене мин хәтта карап ул кызыкайдың нисен бу психологик нигә тренингка килгәнне аптырап куйгайным һәм ниндейдир моментта мына ул әйтә, будьте собой, үҙегеҙ булығыҙ дип инде психолог шул вакытта улның мына шул тиклем нык итеп иланы һәм ул әйтә инде мына мин үҙемде ошо көнгә тиклем инде атайым менән әсәйемдең бер-береһен яратмайынса йәшәгәндәр өсөн гаепле тоеп йәшәнем. Шул мине агуланы мына ошо көнгә тиклем уга хәзер 28 яшь иде. Агуларга тиештә дә инде. Хаклык бар бит һуң. Чөнки тегенәләр бынаһыла бала хакына дип яшәгәннәр бит инде. Шулай, мына шуга әйтәм мин, мына без мына шул бала өсөн яуаплылык ул барыбер һин теләһә кайһы моментта куласаны ярып сыга алаһың, әмма барыбер ниндәйдер безнең хаталар икенче кешеләрнең язмышына йогынты яһау менән яуаплылык тойгыһы уята дип. Мин абайрак булырга кирәк дигән. Һәм ана шу яуаплылык тойгыһы ул баягы килешелгән ысым барлык. Килешелгән ысым барлык һәм шу килешелгән ысым барлык хакына үҙебеҙҙе яума кемдер Ҡорбан итергә мәжбүрбеҙ. Ҡайһы ваҡыт, әммә шул уҡ ваҡытта ул ҡорбанлыҡ тойғоһо ул бер ваҡытта ла яҡшыға килтермәй. Тағы шуныһы ла бар. Кешеләр өсөн дә мына ул мәҫәлән кемдең өсөндөр ҡорбан килтерәһең икән. Мин йыш ҡына күргәнем бар, мин бигерәк тә мына балаларын, малайҙарын яңғыҙ ғына үҫтергән әсәйләргә мин бер ни тиклем ҡурҡыбыраҡ ҡарайым, сөнки уларға иҫ киткес гомумән балаларын яңғыҙ үҫтергән кешеләргә улар мына мәҫәлән ниндәйҙер моментта мин йәшлегемде, мин яҙмышымды, мин ғүмеремде һиңә ҡорбан иттем һәм шулай уҡ яуап талап итә башлайҙар бит инде. Мына ултыра. Шуладың бер әммә атай иртә вафат булды, әсәй үтте дә, әммә ундай бер ваҡытта кисергәне һәр хәлдә безнең тарафтан да сей тарафынан да ишеткәнем юҡ. Мына баяғы яуаплылыҡты мин һине таптым, үҫтерҙем дигән һүҙ бит инде. Шул уҡ дәғүә бит балала ата-әсәгә белдерә ала. Мин һораныммы һеҙҙән мине тағырға? Мына ул ана шул ике яҡтан да шул дәғүә килеп сыға икән, ул мына үҙе ул уже ниндәйҙер кимәлдә фажиға. Фажиға. Һәр хәлдә драма. Драма. Ул драмамы, фажиғамы икәнне, ул инде шунда ҡатнашҡан шәхестәрҙең ниндәй кимәлдә йоҡа тиреле һәм нескә булыуына ҡарайҙыр. Бер ни килгетелмәй. Һәм ул драма, фажиға икенсе, өсөнсө, дүртенсе булғанға барып ташырға мөмкин бит инде. Ул бөткөһөҙ булыуы. Бөткөһөҙ булыуы мөмкин һәм кемдер, әгәр ҙә ана шу килешелгән ысынбарлыҡты эҙеп сыҡмаһа.